Нәфесләребезне, җаннарыбызны, тәннәребезне тәрбия кылуыбыз өчен безгә изге Рамазан аеның рузасын фарыз кылган Раббыбыз Аллаһга хәмду-саналарыбыз һәр күркәм мактаулы-олылауларыбыз булсын. Өммәтенә Аллаһ Тәгалә риза булган һидаят юлларын, тугрылык, хаклык юлларын, җәннәткә итә торган юлларны нурландырган, яктырткан Аллаһның хак хәбибе илчесе, сөеклеләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, барча галәмнәргә рәхмәт һәм нур буларак җибәрелгән Пәйгамбәребез Мухәммәд Мустафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм хәзрәтләренә, аның өй әһелләренә, хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга һәр төрле изгелектә ихсан белән ияргән бәндәләргә дә хәер, дуа-сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбуд бил хак юк, Раббыбыз бар, бер Аның шәрике, тиңдәше, мисалы, охшашы юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул Аллаһның олы бәндәсе, Расүле, илчесе, пәйгамбәре икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары! Әүвәл үземне дә, сезне дә тәкъвалык белән васыять кыламын, тәкъвалыкка чакырамын. Аллаһ Раббы Гыйззә китабында әйтә, И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, бүген безнең Сәййидул әййам, мөбарәк җомга көнебез, атна көннәрнең хуҗасы. Шабан аеның 28 нче көне, 1440 нчы һиҗри ел. Аллаһ Раббул Гыйззә бу көннәрне бөтен әһел иман һәм әһел ислам кардәшләребезгә мөбарәк итсен. Тасфиятул кальб, саф, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфес, нәфесләребезне пакьлап, тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып, тәзкиятун нәфес, нәфесләребезне пакьлап, сөекле Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән калебләребезне зиннәтләп, аның руханиятыннан өлешле булуыбызны Раббыбыз Аллаһ җөмләбезгә мөяссәр кылсын. Һәм бу гыйбадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә ирештерсен, тәкрарларын күрергә насыйп итсен, халис, ихласлы калебләр белән үтәүчеләрдән без дә булыйк. Дин мөбиндә булган газиз кардәшләрем, иншаллаһ, бишенче майда кояш бату белән яңа аебыз керә. Бөтен айларның солтаны, шәһру Рамадан айлары. Иншаллаһ, 20 сәгать 59 минутта беренче таравих намазлары укылыр. Һәм дә шулай ук алтынчы майда без руза тотарбыз, Аллаһ Раббыбыз нәсыйп итсен бу көннәрне күрергә. Сәхәребез тәмамлана бер сәгать 50 минутта һәм беренче көнебезнең ифтары 19 сәгать 31 минутта булачак. Иншалла барчаларыгызны мәчетебездә беренче ифтар мәҗлесен уздырабыз, чакырабыз, рәхим итеп килегез, дуслык, шатлык белән тулы булган ифтар мәҗлесләренә бергә катнашыйк, сүсе пәйгамбәребезнең өммәтебезгә васыять булган, калган Васыять булып калдырылган ибадәтләрне бергә җанландырыйк, ихья кылыйк. Дин мөбиндә булган әзиз кардәшләрем, шуны да мәгълүм итәбез, дини идарәләребезнең, Татарстан Җөмһүриятенең дини идарәсенең фәрманы буенча, иншалла, бу ел фитр садакасы 100 сум ярлылардан, калганнардан кеше башыннан 600 сум, фидия 200 сум, зәкятнең нисабы 230 мең, иншалла. Шулай ук Гыйд-ул-фитр, Ураза бәйрәмебез бу ел дүртенче июньдә булачак. Вәш-шәмсу вәл-камәру бихусбан Аллаһы Тәгалә әйтә, Мин кояшны да, айны яраттым, алар хисап кылынган, билгеле хисап белән сәер кылалар, ягъни юлларын дәвам итәләр. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, изге Рамазан ае мәгълүм булганча ислам динендә, аның тарихында һәм Мухәммәд галәйһиссәламнең өммәтенең хаятында, тормышында мөһим урын тота, чөнки бу айда Аллаһның китабы Коръән Кәрим иңдерелде, Шәһру Рамадан әлләзи унзилә фиһил Коръән, Рамазан ае шундый ай, ул айда Коръән иңдерелде. Һудән линнаси вә бәйинәти минәл һуда вәл фуркан. Ул Коръән Кәрим кешеләрне тугры юлга һидаят кыла бастыра һәм шушы тугры юлны аңлата һәм хак белән батылны аеручыдыр. Изге Рамазан аенда сөекле пәйгамбәребезнең мәгълүм булганча нубуват, рисаләт, пәйгамбәрлек хезмәтләре башланды. 40 яшендә башланды, 63 яшенә кадәр, 23 ел дәвамында бу мөбарәк вазыйфаны пәйгамбәребез Аллаһ кушканча лаеклы рәвештә, лаеклы дәрәҗәдә үтәде. Һәм бу айда Кадер кичәсе бар, һәм бу айда, газиз кардәшләрем, без ураза тотабыз. Үткән җомга көнне без рузаның сер-хикмәтләрен ачыкларга тырыштык. Нәрсә ул була ураза, ачыкларга тырыштык. Һәм дә, иншалла, дәвам итәбез үткән җомгабызның хутбасын, рузаның файдалары хакында. Аллаһ Раббыбызның әмерләре бар. Аллаһ Тәгаләнең тыйганнары бар, сөекле пәйгамбәребезнең васыятьләре бар, ул, һичшиксез, адәм баласына дөньяда да, ахирәттә дә файда китерә. Шул җөмләдән булса, гыйбадә кадимия, кадими гыйбадәт, древний вид поклонения, ул ураза. Ул да файда китерә. Аллаһ Раббул Гыйззә әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү, ий иман китергән бәндәләр, кутибә аләйкүмус-сыям, сезгә руза тоту, ураза тоту фарыз кылынды. Фарыз ителде. Кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликум, сездән элек үткәннәргә фарыз кылынган кебек, фарыз ителгән шикелле, ләалләкүм тәттәкун, шаять тәкъвалардан булырсыз. Иң беренче уразадан нинди файдалар? Азиз кардәшләрем, безнең рухыбызга, Чөнки кешенең тәне генә түгел, рухы да бар, җаны да бар. Мәгълүм булганча, беренче атабыз Адам аләйһиссәламне Аллаһ Раббул Иззә тәнен җирдән яратты, балчыктан. Һәм үз кодрәтеннән җан өрде. Вә нәфәхту фихи мин рухи. Аллаһ Раббыбыз шуны әйтте. Менә кешенең җаны бар, тәне дә бар. Җан азыгы да бар, тән азыгы да бар. Тән тәрбиясе дә бар, җан тәрбиясе дә, рух тәрбиясе бар. Рузаның файдасы нинди? Ул безне өйрәтә, иң беренче, азиз кардәшләрем, сабырлыкка. Рамазан аеның бер мубарак исеме, гүзәл исемләре, Шәһрус сабр, сабырлык ае. Һәм сабырлык ны Аллаһ Тәгалә имам Әхмәд ибн Хәнбәл хәзрәтләре дә тугызаннан артык урында Коръәндә зикер кыла сабырлыкны. Һәм Раббыбызның 99 исеменнән бер гүзәл мөбарәк исеме бар, Әстәгыйзу билләһ, Вәлилләһил әсмаул хусна фәдъуһу биһа. Ул Аллаһ Раббыбызның гүзәл, матур, күркәм, ямьле исемнәре бар. Шул исемнәр белән сез аңа дога кылыргыз, ихтыяҗларыгызны, хаҗәтләрегезне үтенегез. Шушы 99 исеменнән бер мобарәк исеме Ас-Сабур, сабыр иясе дигән, обладатель особого терпения. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә сабырлык хакында. Ас-сабру дыя, сабырлык ул яктылык. Кеше рухи көч ала иманлы кешене. Безнең күңелебезне, тормыш юлыбызны яктырта. Һәм сабырлык өч төрле, ас-сабру сәләсә. Ас-сабру аля таати, Аллаһы Тәгаләгә итаать кылуда, буйсынуда, кушканнарын үтәүдә сабыр булырга кирәк. Әгәр дә сабыр булмаса, Аллаһ та кеше фарызларны үти алмый, Аллаһга итаать итәлми. Икенче төрле сабырлык, ас-сабру аля мәгъсия, ягъни гөнаһ эшләрдән Аллаһга каршы килү. Гыйсъян кылудан, буйсынмаудан сабырлык күрсәтү кирәк. Ягъни, харам эшләрдән тыелыр өчен сабырлык кирәк. Кешедә сабырлык булмаса, кеше харамнан тыел, тыела алмый. Өченче төрле сабырлык, ас-сабру аля мусыйба. Мусыйбәт ул була бер кайгы, хәсрәт, бер авырлык килсә. Чөнки яшәгәндә шулай була. Бер дәрәҗәдә, бер сәвиядә, уровень, сәвия дигән, кешенең хаяты, тормышы дәвам итми. Дулкыннар кебек. Взлет и падение, кеше күтәрелә, аска төшә. Картлыгы була, яшьлеге була. Саулыгы була, хасталыгы була. Байлыгы була, фәкыйрьлеге була. Бу яши торган йортыбыз, хәяту дөнья, имтихан дәресханәсе, экзаменационный салон. Шуның өчен кайгы-хәсрәт вакытында кирәк сабыр итәргә. Һәм сабыр итүчеләр белән Аллаһ Раббыбыз бергә. Инналлаһа мәәс-сабирин, Аллаһы Тәгалә сабыр итүчеләр белән бергә. Сөекле пәйгамбәребездән калган бу гүзәл, бу кыйммәтле әманәтне, ислам динен, башка буыннарга һәм бөтен кешелек дөньясына интишар кылыр өчен, таратыр өчен, тәблигъ кылыр өчен, шул дингә чакырыр өчен да сабырлык кирәк. Чөнки авырлык бар, имтихан бар. Пәйгамбәрләргә дә дошманлык кыла иделәр. Кешеләрдән, җеннәрдән дә дошманнары бар иде. Бу юлны дәвам итәр өчен, дәгъват эшләренә керешер өчен, шуны тиешле дәрәҗәдә үтәр өчен сабыр иясе булырга кирәк, газиз кардәшләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә, син дә сабыр ит, улул азм, сез синнән элек көч, куәт, сабыр иясе кебек пәйгамбәрләр кебек сабыр бул. Һәм дә Али радиаллаһу анху хәзрәтләре әйтә, Кәррамаллаһу ваҗһәһу, Аллаһ Тәгалә йөзләрен хөрмәтләсен. Ул әйтә, Әс-сабру минәл имани бимәнзиләти рәъси минәл җәсәд. Сабырның иманга карата тота торган урнысы мөнәсәбәте, башның тәнгә карата тот карата тоткан урнысы кебек. То есть, отношение имана, сабра по отношению к иману, так же как, то есть, отнош, как отношение головы по отношению к туловищу. Такой же, то есть иман по отношению, сабр по отношению к иману занимает такое же место, что голова по отношению к телу, туловищу человека. ثم رفع صوته فقال. Шуннан соң тавышын күтәрде. Һәм әйтте, ألا, ул ни була? Әгәһ булыгыз, искеге китапларда караса. Белеп калыгыз, аңлый күрегез, аңда булыгыз, لا إيمان لمن لا صبر له. Ягъни има сабыры булмаган кешенең иманы юк. Знаете, будьте сведущи в том, возьмите в голову. Али رضي الله عنه сказал: знаете, будьте сведущи в том, что нет имана у того человека, у кого нет терпения. Менә الصيام نصف الصبر. Руза, ураза ул сабырлыкның яртысы. Пост это половина терпения. والصبر نصف الإيمان. Сабырлык икән иманның яртысы. Ягъни иманның дүрттән бер өлеше ураза, азиз кардәшләр. Һәм дә шулай өйрәтә ураза ничек рухи яктан файдасы, нәфесне ничек тәрбия итә. Чөнки кешедә нәфес бар. Фирештәләрдә юк, кешедә бар нәфес. Нәфеснең нинди вазифасы? Аллаһ Раббул Иззә Юсуф сүрәсендә шуңа ишарә кылып әйтә, أستعيذ بالله, إن النفس لأمارة بالسوء. Дөреслектә нәфес سوء дигән гүнәһ, яман эшләр белән, мөнкәр, шариат тыйган эшләр белән кешене гел һәр вакыт дәвамлы рәвештә туктаусыз әмер итә, боера. Тегене сук, моның малын накал, тегене алда, моның гайбәтен чәнә, мона моңа ялан ифтира бохтан кыл. Һәр вакыт кешене котыртып тора. Шайтанның бер өлеше дип пәйгамбәребез шулай ачык. Аны руза белән генә җиңеп була, ачлык белән җиңеп була. Чөнки ачлык ул гыйлаҗ, средство лечения. Шушы рухи хасталыклардан һәм нәфесне тәрбия итүдән, яисә без аны җүгәнлибез, ул ат. Яисә безне ташлый, Аллаһ Тәгалә сакласын, я таптый. Умырткалары безне бетерә. Шуның өчен руза белән без нәфесебезне тәрбия итәбез. Һәм дә шулай сила воли ничек әйтергә? Кеше ирада иясе булырга тиеш. Ирадәсен куәтләндерә. Шулай ук кешенең күңелендә мәрхәмәт, шәфкать хисләре барлыкка килә. Кеше көнозын ач. Көннәр менә хәзер озын. Сусыз, ашсыз, икмәксез, авыр. Ә җир йөзендә бит шундый халыклар бар. Аларның бу көндәлек тормышлары бер кисәк, бер телем икмәккә, бер йотым суга алар мохтаҗ. Безнең суыбыз да бар, ризыгыбыз да бар. ليس الخبر كالمعاينة. Ишетү белән күрү бер дәрәҗәдә түгел, сөекле пәйгамбәребез әйтте. Увидеть не то, что услышать. Һәм мисал китерә, пример. Муса алейхиссалам хакында. Ул 30 һәм 10 көн, 40 көн Тур тавында иде. Аллаһ белән мунаҗат итеште, сөйләште. Кәлимуллаһ, Аллаһ белән сөйләшкән кеше, собеседник Аллаһ. Аллаһ Тәгалә Таурат ләүхаларын аңа насыйп итте. Һәм хәбәр итә, синең кавымың бозауга ибадәт кыла, ширк эчендә. Бу Иннә ширкә лә зулмун азыйм, чөнки ширек бөек золым. Әкбәрул кәбаир әл-ишраку билләһ, иң бөек гөнаһларыннан иң бөеге, зурсы, Аллаһга ибадәттә ширек кылу. Менә синең кавемең, Раббыбыз әйтте, бозауга ибадәт кыла, коллык, бәндәчелек кыла. Ишетә колагы белән. Ләкин кайчан кайта кавымына, тукталынма. Һәм үз күзе белән күрә, аның аны күңеленә, эченә ачу керә. Справедливый гнев его охватывает. Һәм шул Таурат ләүхаларын ташлый һәм сына, трескаются. Скрижали Торы бросает их на землю по причине гнев, справедливый гнев, чөнки шул нәрсәләрне күрде. И пәйгамбәребез әйтә, Ишетү белән күрү бер дәрәҗә түгел. Бу ишетте кавеме хакында, ә менә бу үз күзе белән күрде. Шулай ук без ишетәбез, ачлар бар, фәкыйрьләр бар, сусызлар бар. Мәсәлән, Африкада без, Аллаһ Тәгалә насыйп итте, Африкага барырга, Нигер дәүләтенә, Агадиш шәһәренә. Андагы мөселманнарның хәлләрен күрдек. Хәлләре бик авыр. Сусыз, икмәксез яши. Мохтаҗ. Балалар мохтаҗ. Менә бер көн безне бер йортка, мусафирханәләр бик аз, йортка урнаштырдылар. Без, без мусульманнарның бер йортында яши идек, делегация буларак килдек. Менә шунда сухой паёк инде әйтәләр, андый аш-су бирә иде, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, шулай көненә бер гомуми ашка чакыра иделәр. Шунда калган шоколадларны, печеньеларны, сокларны, җимеш сулары мин андагы тирә-якта яшәгән балаларга чыгарып тарата идем. Кап-кара балалар. Тәннәре кара булса да, күңелләре ап-ак. Бер көн тараттым, бер көн икмәк чыгардым, икмәкне дә теләп, киңәнеп алалар. Бер көн бер капчыкта бирдем, таратмыйча. Шунда бәрелделәр һәм бер балам елый башлады, акырып елый башлады, күзләреннән дәрьядан, елгадан су аккан кебек яшьләре ага. Менә мин бу балага мөрәҗәгать итәм, арада араб телендә сөйләүче балалар бар иде. Чөнки мөселманнар да яши анда. Мин әйтәм, ни булды? Кулынамы, тәненәме? Бер зарар тидеме, бер зыян тидеме, авыртамы? Ни булды баласына, бу балага? Миңа әйтә арада. Аңа икмәк кисәге җитмәде, шуның өчен елый. Ему не хватил кусок хлеба. Безнең өммәт балалары, беләсезме, өммәтебезнең, Мухәммәд алейһиссәламнең өммәтенең балалары шундый хәлдә яшиләр. Икмәксез, сусыз яшиләр. Менә авыр, без күрәбез, и то недовольный халык, аз, кризис, Аллага шөкер итми. Руза тоткач, шул көннәр искә төшерә. Палестинада яшәгән мөселманнарыбызның хәлләре ничек? Сириядә яшәгән мөселманнарыбызның хәлләре ничек? Хәлләре авыр. Араканда, Мьянмада яшәгән мөселманнарыбызның хәлләре ничек? Күңелдә мәрхәмәт, шәфкать туа, газиз кардәшләрем. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, Мә амәнә би, мә амәнә би, мә амәнә би. Миңа иман китермәгән, миңа иман китермәгән, миңа, миңа иман китермәгән. Мән я Расулуллаһ, өч тапкыр кабатлагач, Асхабул кирам хәзрәтләре әйтә, кем соң сиңа иман китермәгән, и Аллаһның Расуле пәйгамбәре? Сөекле пәйгамбәребез ачыклама бирде. Мән бәтә шәб'ан, вә җаруху илә җәнбихи җаиун вә һуә я'ләм, кем тук булган халында йокыга китте, шул ук вакытта хәлбуки аның күршесе ач була торып та. Тот, кто лег, лег спать сытым, а сосед его голодный, он знает об этом. Шуның өчен без ураза тотабыз, шундый мөселман кардәшләребезнең хәлләрен искә төшерергә. Һәм ураза вакытында, азиз кардәшләрем, безнең күңелебездә шушы мәрхәмәт, шәфкать килә. Күңелебез ачлык күңелебезне тәрбияли. Абу Язид аль-Бистами хәзрәтләре, Куддиса сирраху, шулай әйтә. Ачлык ул яңгыр кебек, ул болыт кебек. Ачлык ул болыт кебек. Аның сәясендә, аның аркасында кешенең йөрәгенә, калебенә хикмәт яңгырлары ява. То есть голод подобен облаку, благодаря которому на сердце человека не сходит дождь мудрости, хикмәт яңгыры. Амтару хикәм. Ачлык шуны китерә. Шулай ук Рузаның иҗтимаи файдалары бар. Без бит үз гаиләбездә генә, үз бүлмәбездә генә ураза тотмыйбыз. Казан шәһәрендә. Татарстан Җөмһүриятендә, Россия Федерациясендә, җир йөзендә бер миллиард 800 миллион инсан, бәндәләр, Мухәммәд галәйһиссәламнең өммәте, алар безнең кардәшләребез. Иннәмәл муъминуна ихва, Аллаһ Раббыбыз әйтә, дөреслектә иманлы кешеләр алар кардәш, туган. Рабитатул иман, иман бәй багы, иман җепләре безне бер өммәт кылды. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, Иннә һәзиһил уммәтәкүм уммәтән вахидә, вә ана раббукум фәгъбудун. Дөреслектә сезнең өммәтегез бер өммәт, һәм мин сезнең Раббыгыз, алай булса сез миңа гына ибадәт кылыгыз. Бу ибадәтне без ялгыз тотмыйбыз. Яше-карты, бае-фәкыйре, олысы-кечесе, Мәшрикъ белән мәгърибе арасында без бер өммәт булып бу ибадәтне торгызабыз. Рамазан аен каршы алабыз. Рамазан ае безгә бәхет китерә, сәгадәт китерә, тынычлык китерә, елмайган йөзе белән килә, азиз кардәшләрем. Нур мәхәббәт китерә бу изге Рамазан ае. Һәм без өйрәнәбез гаделлеккә, справедливость, тигезлеккә, равенствога. Һәм дә без өйрәнәбез иттифак, иттихадта. Без барчабыз бу айны ураза тотабыз, ифтар кылабыз, дуслык белән, шатлык белән тулы булган ифтар мәҗлесләренә катнашабыз һәм төннәребезне нурландыра торган, җаннарыбызга истирахат, рахат китерә торган таравих намазларын Аллаһның нурлы йортларында укыйбыз. Һәм бәрәкәтле вакытта басып, вәннасу ниям, кешеләр йоклыйлар, ә без калкабыз. Тәтәҗәфү җунубухум анил мәдаҗи, ягъни йомшак, татлы йокыларыбыздан йомшак түшәкләребездән аерылабыз. Хауфан вә тамаан, ягъни курку белән һәм өмет иткән хәлләребездә. Истигъфар кылып, сәхар ашын ашыйбыз. Сәхар вакыты белән бәрәкәтләнәбез. Чөнки сәхар вакыты ул төннең калебе, это сердцевина ночи. Али Рамәтяни хәзрәтләре, Куддисаллаһу сирраху, Бухарадан ике фарсах ераклыгында яши иде, әйтә иде, Әгәр өч калеб берләшсә, иманлы кешенең дуасы мухаккак була, кабул ителә. Если три сердца объединяются, то дуа верующего принимается. Беренче калеб, ул сердцевина ночи. Абу Ләйс Тамарканди хәзрәтләре әйтә, төнне алтыга бүлсәк, если ночь поделить на шесть частей, мәсәлән, ахшам вакытыннан, салятуль мәгърибтан, иртә намазы, фәҗру садикка кадәр бу аралык, вот этот промежуток, санала ләйл, ночь. Аны алтыга бүлсәк, на шесть частей, соңгы судус, соңгы алтыдан бер өлеше, последняя шестая часть ночи, шул була төннең калебе, сердцевина ночи. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән якыная, своей милостью приближается к нам. Бер. Икенче, Ликулли шәйин кальб, һәр нәрсәнең калебе, йөрәк бар, йөрәге бар, вә кальбул Куръән Ясин, йөрәк, Коръәннең йөрәге Ясин, у каждой вещи есть своя сердцевина, сердцевиной Коръәна является сура Ясин, 36 нчы сүрә, 36 сура Коръәна, Ясин сүрәсе. Икенче калеб. Өченче калеб, ихласлы мөэминнең калебе, сердце искренне верующего человека. Мөэминул мухлис, аның калебе, менә өч калеб. Шуның өчен без бу вакытта бу серле мәгърифәтуллаһ ишекләре, врата познания Аллаһ открываются. Фәиз бәрәкәт килә, божественная духовная энергия проникает. Йөрәкне тутырса, көн эчендә дәвам итә, газиз кардәшләр. Һәм дә шулай ук Бу изге Рамазан аеның тагын файдасы бар иҗтимаи фәсад бозыклыкта, от разврата и порока, беләбез без, дөнья ничек яши. Бозыклык, хәмер, зина кылу, ләвата һәм башка пычраклык эчендә бар иҗтимаи хасталыклар, есть социально-общественные недуги, болезни. Күп җәмгыятьләрне Бу кулына алды. Күп җәмгыятьләр бу хасталыкларга дучар булды, подвергаются вот этим недугам. Ә менә без ураза тотабыз, сәбәбе, әл-иману билләһи, Аллаһ Тәгаләгә иман китерү. Ва мухаббатуллаһ, Аллаһ Тәгаләне сөю сәбәпле. Иманыбыз һәм Аллаһга булган мәхәббәтебез имтихан кылына, сынала. То есть испытывается наша вера и наша любовь к Аллаху. Һәм бу хәләл нәрсәдән бит без тыелабыз, от дозволенного. Икмәк бит хәләл, су хәләл, хатыннарыбыз, никахланган хатыннарыбыз хәләл, ләкин таң атудан алып, мин тулуил фәҗр илә гуруб шамс, таң атудан алып кояш баеганга кадәр без бу нәрсәләрдән тыелабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм Раббыбыз Аллаһ әйтә, Инналлаһа тәбарәкә вә тәгалә якул, ан Али радыяллаһу, Али радыяллаһу анһудан ул әйтә, сөекле пәйгамбәребезнең сүзен риваять итә һәм пәйгамбәребез әйтә, Калә Инналлаһа тәбарәкә вә тәгалә якул, дөреслектә Аллаһ Тәгалә, мөбарәк, бөек булган Аллаһы Тәгалә әйтә, Ас-сауму ли, ураза тоту бу минем өчен, вә әнә әҗзи бих, аның әҗерен, сәвабын, мөкафатын мин үзем бирермен. Намаз өчен, башка гыйбадәтләр өчен мөкафат, әҗер, сәвап билгеле. Руза өчен билгеле түгел. Бу Аллаһның бер бүләге, бу мөкафаты, бу серле бер һәдиясе, һибәсе. Һәм үзем мин әҗерен бирермен. Руза тотучы ятраку таамаху ва шарабаху ва шаһаватаху лиәҗли, чөнки ураза тотучы ашын, сывын, шаһват эшләрен минем өчен калдыра. Вә лиссаими фәрхәтан, руза тотучыга ике шатлык, киңәнеч, сөенеч бар, у постящегося есть две радости. Хина юфтур, беренче шатлыгы, ифтар вакытында, авыз ачкан вакытта. Кеше менәстер, аш-су әлбәттә киңәндерә. Һәм Аллага шөкер, Раббым, син миңа нәсыйп иттең. Син мине Мухәммәд алейһиссәламнең өммәтеннән кылдың. Иман нигъмәте белән нигъмәтләндердең. Шушы изге Рамазан аена яшәттең, уразасын тотарга нәсыйп иттең, син биргән ризыгың белән мин ифтар кыламын. Я Рабби, сиңа шөкерләр булсын. Менә шундый хисләр белән кешенең күңеле тула. Бу беренче шатлык. Вә хина ялка Раббаһу, икенче шатлыгы, кыямәт көнендә Раббысы белән юлыккан, очрашкан, күрешкән вакытта. Анысы инде Аллаһ Тәгалә бер кешенең күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, күңеленә керәлми торган бүләкләр, нигъмәтләр, әҗерләр, саваплар, һәдияләр, һибәләр, мөкафатлар Раббыбыз әзерләде. Һәм шулай ук рузаның бар сиххи файдалары, сәламәтлек җәһәтеннән, с точки зрения здоровья, оздоровительной пользы. Иң беренче, ашказаныбызның эшен төзәтә. Эчәкләребезне пакълый, артык йөкне, лишний весны киметә. Һәм ел эчендә, ел дәвамында кешенең тәнендә фузлия, фудлия була татарча юшкынлык, шлаки, зарарлы матдәләр, вредные вещества накапливаются, шуны бетерә, азайта. Һәм аның тагын күп файдалары бар. Современная медицина это доказывает. Бик күп хезмәтләр бар. Табиблар каләме белән язылган, аларның гыйлеменә нигезләнеп язылган хезмәтләр мөселманнарның рузалары нинди файда китерә. Ләкин 1400 ел монардан элек сөекле пөйгамбәребез шундый сүзләрен әйтеп куйды, Суму тасыху, руза тотыгыз, сәламәтләнерсез, поститесь и обретете здравие, духовное и физическое, рухи һәм матди, мәгънәви файдалары. Аллаһ Раббул Иззә бу көннәргә инде яшәтсен, күп калмады. Сөекле пәйгамбәребез мәгълүм булганча дога кыла иде Рәҗәб аенда, Аллаһуммә барик ләнә фи Рәҗәбә вә Шәгъбан вә баллигъна Рамадан. Я Рабби, пәйгамбәребез әйтә бит, син безнең өчен шушы Рәҗәб һәм Шәгъбан айларын мөбарәк ит. Һәм шул ук хәер-бәрәкәттә, таат-ибадәттә, изгелектә син безне Рамазан аена яшәт, җиткез. Раббыбыз безне яшәтсен. Һәм барчаларыгызны чакырабыз ифтар мәҗлесенә. Һәм барчаларыгызны чакырабыз Аллаһның йортында ифтарлар уздырырга, чөнки бу сөфрәне, бу ашъяулыгын, ифтарның ашъяулыгын җир йөзендә сөекле пөйгамбәребез ачты Мәдинә шәһәрендә. Менә аның ифтарны дәвам итүчеләрдән, дәвам иттерүчеләрдән булыйк. Үзебез, балаларыбыз килсен, алар да рухлансын, алар да күрсен, безнең әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез, Аллаһның йортында ифтар кыла иделәр, ифтар кылдыра иделәр. Намазларны укый иделәр. Без дә аларның балалары, алар да, иншалла, без качан, хәзер җир йөзендә, туфрак астында булган вакытта, алар безгә бәлки бер дога кылырлар. Чөнки аларның дуалары кабул, вәл-вәләду салих ядъу ләһ. Һәм изге бала һәркайсы ата-анасына дога кыла. Аллаһ Раббул Иззә киләсе Рамазан аена. безне җиткезсен, кальбән, рухан, җаныбыз, йөрәгебез белән Аллаһ Тәгаләгә якын булыйк, сер-хикмәтләренә ирешик. Көндез, иншаллаһ, иртә кич, кич белән төнне сәхәрләр ашап, мөбарәк вакытларда сәхәрләрне ашап, аннары, иншаллаһ, ураза тотып, дуслык ифтар мәҗлесләрендә, дуслык, шатлык белән тулы булган ифтар мәҗлесләренә катнашып, ифтарлар уздырып, һәм дә безнең җаныбызга, күңелебезгә истирахат китерә торган, тынычлык бирә торган, мәсҗедләребезне, шәһәрләребезне, авылларыбызны, мәхәлләләребезне нурландыра торган таравих намазларына катнашып һәм бу айның бәйрәменә дә ирешик. Һәм Аллаһ белән күрешү, юлыгу бәйрәменә дә ирешик. Ликауллаһ, встреча с Аллахом, самый счастливый момент в человеческом существовании. Кешенең хаятында, дөнья-ахирәт хаятында иң гүзәл, иң бәхетле нигъмәт, ул Аллаһ белән юлыгу. Аллаһ Тәгалә белән юлыгыйк һәм Аллаһ Тәгалә безне шунда да бу гыйбадәт бәрәкәтендә, бу гыйбадәтнең вәсиләсе илә шатландырсын, кинәндерсен, сөендерсен. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә бу көннәрне дә яшәргә җөмләбезгә насыйп итсен. Вә акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа ли вә ләкум.